Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Efirde bütün dünyaya sivilgen milletteşlerimizin yaşayışı, turmuşundagi kay bir vakigalar hakkında jetkiruvchi Tatarlar tapşırığı. Bu orunda siz de bizge qo'shilib, o'z xabarlaringiz, yangiliklarınızı yollay alasız. Adresimiz ekranlarda. Instagram aşağı biz sizni gün sayın Tatarlar tapşırığının al haberi bilen tanıştırırız. Birge bolayık. Bugün bizning çıkarılışta. Yugarı Sip avul yaşayışı. 21 yılın açlık şakta kelip urnaşkanlarımızda bizim avullarga көп келгендер енді Татариядан урман жері бет шудagi Sarıtau ülkesinde Tatar işmekerleri. Висетилген еді, атырға болып, как посетив, бір коровникта егеді, конюшнада егеді. Тихағана, шағыза, інде барды. İdris Gaziyev Dostluk Ordeni bilen бүләкләнде. Tatar başka Tatar münasebetlerinin жылы көрініші деп қабыл етем Достық ордені. Çünkü мен ғұмыр бойы шушы iki халыққа хизмет етем. Быйыл Түбән Вартыда Сабан тойы ничек узачак? Ни кызганыч, быйыл 21 федераль Сабан туенда мен киянтә белән су ташый алмаячакмын, чөнки ул онлайн рәвештә узачак. Томскида шибәрләрне барлыйлар. Мия бу конкурс бик ошады. Монда күп матур кызлар. Пермь крайына сәяхәтебезне дәвам итәбез. Төбәктә 115 меңнән артык милләттәшебез гомер кичерә. 120дән артык татар авылы бар. Бүген юлыбыз Пермь крайы Уинск районының Югары Сип авылына. Аның 275 елдан артык тарихы бар. Без сезне шунда яшәүче милләттәшләребез белән таныштырырбыз. Саланың үзенчәлеге турында сөйләрбез. Тулырак Эльвира Хасентдинова сюжетында. Югары Сип куе урманнар, калкулыклар арасында урнашкан. Шишмәләр ягы дип тә әйтәләр аның турында. Авылга 1745-46 елларда нигез салынган. Заманында якында гына бакыр заводлары эшли. Бирегә хезмәткә дип милләттәшләребез күпләп килгән. Күпчелеге как бы шахталар казыганнар. Вот монда безнеке нидә шушы якта Макаров рудник дибез. Чөнки ул мастеровой Макар Козинцев исемле Макар Козинцев килеп чыккан. И вот аның мастеровойлары шунда шахта каза башлыйлар. Менә шуңа да инде татарча аббревиатура дип әйтәбез, Макартник дип атыйбыз инде. 10-12 шакрым руданы заводка атларны ташыганнар. И вот шуныңа инде монда безнең нидә юлы завод юлы дип әйтәләр. И берсе урамның исеме дә хәзер шуңан бәйләнеп завод урамы дип әйтәбез. Баштарак авылның исеме Сосновка була. Соңрак Сип елгасы белән бәйләп башка атама бирелә. Кайбер риваятләрдә исә бу якларга Сип бабай килеп урнашкан булган дип әйтелә. Авылга татарларның күпләп килү очраклары әле берничә тапкыр була. 21 елларда ачлык вакытта мына безнең монда Шамиловлар семьясы бар. Шамилов Ямил бабай безнең укытучы булып та йөрде. Аның гаиләсе 21 елның ачлык шакта килеп урнашканнар монда безнең авылларга. Күп килгәннәр инде Татариядан. Урман җире бит шудagi барыбер нәрсәдер ашарга булган, пешән булса да, җимеш булса да урманда күп булган. Ул вакытларда Югары Сиптә 1000гә якын кеше яшәгән. Хәзер исә авылда 405 кеше гомер кичерә. Нигездә эшмәкәрлек белән шөгыльләнәләр. Кешеләр 20дә хуҗалыктан да артык хуҗалык, кырчылык белән шөгыльләнәләр. Авыл халкы күпләп мал асрый, кырчылык белән шөгыльләнә, кош-кортлар карыйлар. Төрле состав инде укытучылар, менә мәдәният хезмәткәрләре. Элекке вакытта колхоз булган. Колхоз Маяк бик гөрләп торган колхоз. Бүгенге көндә колхоз юк инде, кызганычка каршы. Ирләр читкә иреп эшлиләр, хатын-кызлар инде хуҗалык тоталар. Югары Сиптә гомуми белем бирү мәктәбе эшләп тора. Аның 100 еллык тарихы бар. Безнең мәктәптә бүгенге көндә 41 бала белем ала. Структур бүлекчелеге булып, ясли бакчада 10 бала тәрбияләнә. Мәктәбебездә төрле конкурслар оештырабыз, әдәби әйшәләр оештырабыз. Төрле татар авторларына багышланган конкурслар бейтергә кирәк була инде әдәби кичәләр. Милли бәйрәм туган тугашаны очраштыра,
Без килгәндә мәктәп яны лагерена йөрүчеләр тиздән узачак сабан туйга әзерләнә иде. Балалар аның асылына төшенә. Милли бәйрәмебездә булачак уеннарны тагын бер кат искә төшерә. Мәктәптә татар теле дәресләре атнага 2 тапкыр керә икән. Татар теле дәресләрен безнең мәктәптә саклап калдык. Безнең районыбызда да саклап калдык инде. Бер дәресен дә без факультативка күчермәдек. Барлык укучылар да безнең татар теле һәм әдәбияты дәресләренә йөриләр, укыйлар. Хәтта менә шәһәрдән рус мәктәпләреннән кайткан балалар да ничектер менә алар кушылып китәләр, алар шулай ук татар теле дәресләрендә дә катнашалар. Мин татар телен яратам, сөйләшәм инде татар теле һәм конкурсларда, олимпиаларда катнашам. Район өлкәсендә катнашып, беренче урын алдым һәм Пермь крайда барып катнаштым олимпиадада. Һәм анда да беренче урын. Һәм анда да беренче урын алдым. Югары Сып авылында яшәүчеләрнең яртысы мәдәният йортына йөри. Биредә 4 ансамбль эшләп тора. Өлкәннәр өчен Рәйхан, урта яшьтәгеләргә бәйрәм, кечкенәләргә Тамчыгөл һәм студентлар өчен аерым төркемнәр бар. Мин балалар бакчасыннан монда йөри башладым. Миңа татар җырлар, биюләр биргә җырларга охшый. Һәм без ансамбль белән төрле конкурсларга, ул татарча җырлар белән, биюләр белән барып кайтабыз. Аллага шөкер, авылыбыз җырга, биюгә оста, актив кешеләргә бик бай. Узган еллыгына әйтеп китәсе килә, безнең берсе ансамблебезгә халык җыр бию ансамбле исеме бирелде. Ул инде безнең җитәкчебез Нуриева Вилия апа Марвиновна. Югары Сып мәдәният йорты күптән түгел проектлар бәйгесендә миллион сум откан. Шул акчага читекләр яңартыла, гармуннар алына, клуб сәхнәсе ремонтланган. Өлкәннәр өчен Рәйхан ансамбленең башында торган Зифа Сафариева 1970 елларда бирегә Татарстанның Ознакай районыннан килә. Югары Сып авылында яшәүче милләттәшебезгә кияүгә чыга. Тарихи ватанын сагынуыннан татар җырларына, татар мәдәниятенә тартыла. 89 елда без дуслык ансамбле булып оештык. Шушы зур яшьтәге абыйлар, апалар белән. Алар вообще олы яшьтәләр инде. Аннары 93 елда без уже официально эшләй башладык. Инде шул вакытта Рәйхан исеме бирелде. Менә 35 елдан артык шушында эшләдем. Инде Рәйханнан аерыласым килмәй. Югары Сып авылында борынгыдан килгән бер гадәт бар. Кунакларны как бәлеш пешереп суйлыйлар. Элек ул туй ризыгы саналган. Шундай легендасы да бар аның. Ничә кат була как бәлеш. Кыдалар шул катлы кичекләргә тиеш булганнар. Иң беренче элекке вакытларда кәләштә туй булган бит инде, әйме. Һәм менә кәләштә кияү кунаклары, кыдалары шул катлы кичекләргә тиеш булганнар. Как бәлешне Пермь краеның Бишкенә районында пешерәләр икән. Әнә шулай борынгыны саклап, яңадан курыкмыйча гөр килеп яшиләр Югары Сып авылында. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Югары Сып авылы, Пермь крае. Татар гомер буе атта булган. Сарытау өлкәсенең Яковлевка авылы эшмәкәрләре бай. Алар арасында Рушан Тугышевны аерым атарга кирәк. Ул токымлы атлар тота, айруча югары бәяләнүче француз һәм Литва атлары. Алай гына да түгел, Тугышев үз бизнесының шелтәрен якын тирәдәге төбәкләрдәге татар авылларына җәелдерә алган. Нәтиҗәдә ул мәктәпкә, мәчеткә һәм авылның башка кирәк яракларына ярдәм итеп тора. Авылга көч биреп торучы эшмәкәр турында Айзат Шаймарданов. Ул шын мәгънәсендә татарның җиненә кагылган һәм ул хайван гына түгел, беренче чиратта татарның шын тугры дусты да. Әйдә китик. Әлеге тукымлы атларны Яковлев авылы эшмәкәре Рушан Тугышев үрчетә.
Бу чиста французлар башка атлардан үзенең төс кыяфәте белән аерылып тора. Россиядә башка җирдә мондай атлар юк дип горурлана һәм мактана Рушан әфәнде. Күкрәк бар инде киң. Бесе белән. Акыллы атлармы? Акыллыларын керәме? Кырда бик тә добродушный. Аталар була да, әлеме серый, әлеме дубраной, вон теге браной. Алар ике маскана була. Ник французларга кызыктыгыз? Вот Россияда юктыр иде, вот пришлось безгә дә нитерге. Алып китергә үзләрен. Бу тукымнар күпме сездә? Французлар күпме? Французлар бер 35 матка, 2 леткада бер 5-6. Эшләмиме? Без сатабыйт эшләмиләр сагала спокойно, да. Ваны тегендә айгыры. Французлардан тыш американнар, литвалылар бар. Атлар белән җенләнгән дип әйтәләр мондый кешеләрне. Рушан Тугышевның моңа үз аңлатмасы бар. Бабамнан бабалары тоткан, аларны раскулачып иткәннәр. Бабамнан прадедушкамныкы булган 15 аты и раскулачып иткәннәр. Поколениедан бара инде. Бүтән ипподромда, пожалуйста, ал программаны участвовать итәләр Рушанның атлары. Алар примерно харабат сатабыз хоть Швецияга, хоть Казанга, хоть Америкага. Ул языла кая место рождения. Примерно кишенең паспорты бар вот, Алашаныкы да шул паспорт. Бүген Рушан Тугышевның 450ләп аты бар. Моннан тыш мөгезле эретерлек сарыклар тота, сөт ит җитештерәләр. 10 000 гектар майданы бар. Бүген эшмәкәрдә 120ләп кеше эшли, ә урып җыю вакытында 200ләп кешене җәлеп итә. Эшләүчеләрнең күпчелеге татарлар. Иң кызыгы, ул үз бизнес челтәрен башка төбәкләрдәге татар авыллары белән кыра алган. Татар ничек, вот примерно ходить кенде, вот татьям хоровод безнекелер Пензага. Вот Пензада булмаса кая итәр идең? Вот итәрниләрне. Гар Пензада яхшы малайлар, Мәскәү мен арыниләре. Аларны кенде контракт кыруган, кем Мәскәү, кем Питер, кем ни. Заранее звонить итеп сөйләштең. Ялар примерно сен очередька за качан вакытканда, качан сыерлар итәргә, качан маларны итәргә. Татарстанга вот сарыкларын ниләрне Аллаһ куса курбан аена килерләр итәрләр. Яковлевка авылы Сарата өлкәсендә иң зур татар авылы. 1700ләп кеше яши. Тугышев та шушы авылда туган, шушында гаилә корган. Бу туфракта яши. Мәхәббәт биналы йортында. Ишек алдында да кош-кортлар һәм йорт хайваннары. Павлиннар тота. Тугышев үз бизнесыннан социаль проектларга да өлеш чыгара. Баланы Аллаһ куса, мәчет эшләби. Харбат ремонт ясыйбыз төбенә, дагестанский таш китте Аллаһ куса. Кирәк шулга да бирәбез, катырган юк. Кайбы больницаларга ниләргә, юллар качан салалар интеләр. Була безгә миндә примерно 6 авыл. Һәр берсенә шулга кирәк, ту спорт анда площадкаларга, турнирларга. Авылда яшәр ничек мөмкин? Бухар основной китмелер, кала баралар. Ну, татар авылы инде ничек сату сәвдә белән, кем ит белән заниматься, кем ерләр чәчә. Узган репортажда күрсәткәнебезчә, Яковлевка авылында яшәүчеләрнең күпчелеге Тугышев һәм Акчурин фамилиясын йөртә. Шуңа да һәркемнең үз кушаматы бар. Сезнең ни кушамат нәселегезнең? Безнеке кулушлар булган. Бабабызга куштырганнар, башлы Липовкада хылыннар, двойный. Баба команда, друглар булган, утырып чәй эчәләр интеләр. И бер мужик әйтә Зариф, ты будешь хылыным. Номер, давай я буду хылыным. Теге мәрхүм бер күзе шулай сукырырак. Сен кәймеш, не обижайся, я хылын, а ты кем бала. Тегеләр кем бала кала инде без хылынны. И шанардан пришлось, Аллаһ Тәала булышты Липовканы алырга безгә. Иң мөһиме, Рушан әфәнденең эшен дәвам итүче оныклар үсеп килә. Аларны ул һәр вакыт үзе белән йөртә. Атлар бик яратам. Бабаның эшен дәвам итәчәксең бу? Да, бик. Син үзең шәһәрдә яшисең. Монда рәхәтрәкме, шәһәрдәме? Монда. Монда нәрсәсе күбрәк кызык? Атлар, природа и весь нәрсә калган весь монда. Хәзер Рушан Тугышев җирен арттырырга, яңа ат абзарлары ясау планы белән янып йөри. Киләчәктә кымыз, бәлки әле казы да җитештерергә уйлый ул. Айза Шаймарданов, Сарата өлкәсе, Яковлевка авылы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Идрис Газиев дуслык ордены белән бүләкләнде.
татар, башка татар мөнәсәбәтләренең җылы күренеше дип кабул итәм дуслык ордены. Чөнки мин гомер буе шушы ике халыкка хезмәт итәм. Быел Түбән Вартада Сабан туе ничек узачак? Ни кызганыч, быел 21 федераль Сабан туенда мин киянтә белән су ташый алмаячакмын, чөнки ул онлайн рәвештә узачак. Томскида чибәрләрне барлыйлар. Мия бу конкурс бик ошады. Монда күп матур кызлар. Танылган шәхес милләттәшебез Идрис Газиев дуслык орденына лайык булды. Махсус указга Россия президенты Владимир Путин кул куйган. Популяр артист узак еллар дәвамында вокал сәнгате кафедрасы профессоры булып эшли. Югары бүләккә Идрис Газиев күп санлы квалификацияле белгечләр әзерләү өчен лайык булган. Милләттәшебез бүгендә студентлар белән төрле проектлар әзерли. Күптән түгел Уфада остаз һәм шәкертләрнең Рөстәм Яхин иҗатына багышланган уртак концерты узды. Көчле һәм моңлы тавышларга хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да сокланды. Татар композиторы Рөстәм Яхин иҗаты белән студентларны популяр җырчы педагог Идрис Газиев таныштыра. Озак еллар дәвамында вокал нечкәлекләрен өйрәтүче милләттәшебез Рөстәм Яхинның 100 еллык юбилей уңаеннан укучылар белән уртак проект композитор җырларыннан торган концерт әзерләгән. Идрис Газиевның репертуарында да Рөстәм Яхинның җырлары һәм романслары бихисап. Профессорның укучылары белән башкарган дуэтлары зәвыклы кичәгә тагын да ямь өстәде. Дуслык орденына лайык булган Идрис Газиев татар һәм башкорт халыкларының җыр сәнгатен пропагандалауга зур өлеш керткән шәхес. Мин шул хәлдә шатмын. Менә шушы минем булган ике халыкның, ике тугандаш халыкның, ике республиканың музыкасы, татар, башка татар мөнәсәбәтләренең җылы күренеше дип кабул итәм дуслык ордены. Чөнки мин гомер буе шушы ике халыкка хезмәт итәм. Башкортстанда туып үскән, Башкортстаныбызда иҗат иткән инде татар халкының шәхесе һәм бигрәк тә ул татар халкыбыз өчен дә зур горурлык һәм шатлык. Бүтән чараларда ул безнең арабызда, шуңа күрә без аны бик яратабыз, бик шатланабыз һәм аңа әле сәламәтлек һәм озак еллар иҗат итәргә насыйп итсен. Россиянең атказанган артисты Идрис Газиев киләчәктә дә студентлары белән яңа проектлар оештырырга ниятли. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. Быел 21 федераль Сабан туе Түбән Варта каласында уза. Нинди форматта икән без сезгә киләсе репортажда җиткерәбез. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Ни кызганыч, быел 21 федераль Сабан туенда мин киянтә белән су ташый алмаячакмын, чөнки ул онлайн рәвештә узачак. Бу хакта безгә бөтен дөнья татар конгрессында җиткерделәр. Менә нәкъ шушы бүлмәдә милләттәшләребезгә күңелле мизгелләр бүләк итүчеләр утыра һәм хезмәт итә. Инде менә сез хәтта Түбән Вартага барып кайттыгыз. Әйе, Ләйсәнә, чөнки пандемия булу сәбәпле киң мәйданнарда җыелып, уеннарны уйнап, җырларны җырлашып үткәрү андый мөмкинлек булмаячак. Нижневартовск шәһәрендә яшәүче татарларыбыз, шул шәһәр тирәсендәге калаларда яшәүчеләр, алар шул кадәр әзерләнгәннәр. Анда шул кадәр матур коллективлар. Ничек инде менә аларның
бүтін хезмәтен юкка чыгарасың дия бит. Аны бүтін татарлар да күрергә тиеш. Һәм барыбыз бергә онлайн вариантта булса да без күңел ачарга тиеш. Без үзебезнең сабан туй рухын сакларга тиеш. Гомумән менә бу онлайн сабан туе ул барыбер үзенә бер төрле бәйрәм булачак. 18 көнне Мәскәү вакыты белән, алар вакыты белән ул кичке 6 булса, безнең вакыт белән кичке сәгать 4 була. Татарстан сәнгать осталарының концерты булачак. Әлбәттә, менә бу концертны без Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында, YouTube каналда турыдан-туры күрсәтәчәкбез. Бу инде Сабан туйның ачылышы. Монда безнең Татарстан исеменнән Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе, Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Васил Шәйхразиев катнашачак. Әлбәттә, инде бу чарада әлеге ХМОның хакимиятеннән дә зур дәрәҗәле кунаклар булыр дип көтелә. Һәм бу тантанада киләсе ел, Алла бирсә, 2022 елда узачак Сабан туена эстафета тапшырылачак. Бу Сабан туена Ульян өлкәсе кабул итеп алачак. Инде икенче көнне без Бөтен дөнья татар конгрессы рәсми сайтында шушы онлайн рәвештә Сабан туен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, нәтиҗәдә 19 июнь көнне сәгать 10-да 21 федераль Сабан туй башланып китә. Ул Бөтен дөнья татар конгрессы сайтында онлайн рәвештә барачак. Сәгать 11-дә турыдан-туры көрәш трансляциялана. Томскида беренче тапкыр этно шибәркәйне сайладылар. Талант, матурлык һәм осталык бәйгесен Томски татарларының мәдәният үзәге һәм милли мөхтәрияте оештырды. Анда төрле милләт халыкларының гүзәл затлары катнашты. Алар һөнәрләре буенча юрист, инженер, шәфкать туташы, туризм буенча белгеч, биюче, кем җиңүче? Хәбәрчеләребез Елена Софиуллина репортажында. В этом конкурсе есть главный победитель. Это мы, жители Томской области. Потому что мы сегодня продемонстрировали, насколько дружно на территории нашего региона проживают люди разных национальностей, разных культур. Ташкентта туып үскән Евгений Ильинның әнисе татар, әтисе Корея кешесе. Ул үзе бу бәйгедә үзбәк мәдәниятен тәкъдим итә. Мама у меня учитель, папа строитель. Он у меня очень рукодельный, он все делает по дому, он может сам сделать ремонт. Ну, так как он строитель, все может сделать сам. И я хочу, чтобы мой муж тоже был такой же. Чечен кызы Әминәне конкурска рус һәм татар белгечләре әзерләгән. Аның презентациясында тау ягы халыклары ғырыф-гадәтләре чагылыш тапкан. Мне 18 лет, я уже 11 лет танцую в народном ансамбле горского танца «Даймок». Это семейное дело. Иҗади бәйге барышында кызлар милли костюмнарын күрсәттеләр. Үз халыкларының җырларын башкардылар. Интеллектта көч сынаштылар. Шулай ук милли ризыклар тәкъдим иттеләр. Татар ашы, зур бәлеш һәм талкыш кылавы пешерү остасы Эльвира Сметанкина җиңү яулау зур тырышлык таләп итә дип белгерде. Рус кызы София Сайчук күп еллар татар ансамблендә бии. Сегодня вместе с вами мы приготовим исконно русское блюдо блины. Нәтиҗәдә камиллек миссы дип Эльвира Сметанкина танылды. Дөнья халыклары вәкиле Диана Тайлашева креативлык миссы дигән исемгә лаек. Үзбәк мәдәниятен тәкъдим иткән Евгения Ли гүзәллек гүзәле, ә чечен кызы Әминә Әхмәдова мисс Грация титулына һәм тамашачылар симпатиясе призына ия булды. Конкурста катнашучылар барысы да кыйммәтле бүләкләр, ә тамашачылар бик зур эстетик ләззәт алды. Мия бу конкурс бик ошады. Монда күп матур кызлар, бик матур җыелалар, уйныйлар, бийләр. Бу конкурс миңа бирә яңа хисләр, яңа открытиялар, яңа ресурслар. Бәхет, то, что бездә бар ансанациялар и бөтрәсе дуслар. Без бу конкурста катнашып, халык ара дуслыкты ныгытабыз. Шундый бәйрәмнәр кирәк. Илнең матурлыгын күрсәтер өчен. Тәҗа һәм этно шибәркәй исеменә рус мәдәниятен тәкъдим иткән София Сайчук лаек булды. Томскидан Елена Софиуллина, татарлар.
Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә. Бер генә шалтырату һәм хатта игътибарсыз калмый. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.